Сәлам, дуслар! Сәлам, сәлам! Ниһаять, сез һәм без яраткан вакыт килеп җитте. Эфирда татар яшьләре өчен иң актуаль тапшыруларның берсе Яшьләр тукталышы. Һәм инде сезне бу атнада бик күп кызыклы видеоязмалар көтәчәк. Шуңа күрә озакка сузмыйбыз, тапшыруны башлыйбыз. Руслан, чыннан да бүгенге материал бик күп, ләкин бит инде тапшыруның бер уртак темасы булырга тиеш. Чулпан, әлбәттә, әлеге тема бар, мин барысын да уйладым. Я, нинди тема? Әйдә, Чулпан, болай эшлибез. Сиңа да, миңа да, тамашачыларга да кызыграк булсын өчен, әз генә интрига булсын өчен, әйме? Мин сиңа бер Элис уенында кебек тапшыру темасын аңлатып карыйм, ә син отып алырга тиеш буласың. Элис? Әй, Элис уены уйнаган бардыр бит, әйме? Ай, Руслан, мин өстәл уеннарында гел чемпион. Алайса син бик яхшы беләсең инде. Менә бу уенның бик кызык булган һәм шулай ук инде дуслар арасындагы мөнәсәбәтне яхшырткан. Без инде менә һич югы 3 елга якын әлеге тапшыруны алып барабыз. Ярар, әйдә без хәзер әлегә туктап торыйк. Башта видеоязмага күз салыйк, аннары дәвам итәрбез. Әйдә. Камера, мотор. Кызлар, әйтегез әле, сез мастер-класска килдегезме? Без бүген Теләче районында һәм сезгә барысын да күрсәтәчәкбез. Ниһаять, дуслар, безнең прическабыз әзер. Ә хәзер беләсезме, дуслар, мин бик нык арыдым. Ярый, Чулпан, әйдә, уенны тизрәк башлыйк, чөнки инде безнең тапшыру уртасына якынлаша, ә без әле һаман темасын да әйтмәдек. Ну, әйдә, әйдә башлыйбыз. Тик, Руслан, белеп тор, уен бик кыска булачак. Чөнки мин сине бер сүзеңнән аңлаячакмын. Үзең әйтәсең бит инде. Без 3 елга якын бергә эшлибез. Ну, димәк, без бер-беребезне ярты сүздән аңлыйбыз. Алайса син әзер? Әзер инде, әлбәттә, әйдә. Башлыйбыз. Әйдә менә болай. Менә һәр әйбернең бар башы һәм ахыры. Ахыры бар, әйе. Менә шуларның арасында менә уртасы бар. Әйе, менә уртасы, бүтән сүз белән әйткәндә ничек була? Ә? Ә? Үзәге. Юк, Чулпан, менә мәсәлән, әйдә болай, бүтәнчәрәк. Мәсәлән, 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 тапшыруның бар башы һәм ахыры. Менә уртасы ничек була? Кисешкән урыны. Син география белән дусмы? Мин күбрәк әдәбият яратам. Алайса, әйдә болай бүтәнчәрәк. Менә студентларның, әйме, бар беренче, икенче, өченче, дүртенче курс укый. Менә икенче белән өченче курс арасында нәрсә була? Каникуллар. Юк, инде Чулпан, монда вакыт бетте. Әйдә бүтәнчәрәк, җыел, җыел, Чулпан. Менә мәсәлән, әйме, күз алдына китер. 1 июньнән җәй башлана, әйме? 31 август белән бетә. Менә аларның нәкъ менә уртасы, әйме, 16-сы. Менә 16-сы нинди көн була? Үлдем! Июль! Руслан, син аңлата белмисең. Аптыратма әле мине зинһар өчен. Әйдә, әйтеп бир, нинди тема бүген? Юк, инде Чулпан, бу хәзер принцип эше, моны әйтмичә булдыра алмыйм, уйнатмыйча. Так, дуслар, әйдәгез, сез кыска гына тәнәфес ясап видеоязма тукталып алыгыз. Без Чулпан белән хәл итеп бетерик, яме? Аңлата белмисең. Беләм мин аңлата, син генә аңлый белмисең ул. Әллә нәрсә уйлап йөрисең, уртасы үзәге тегесе без. Әйдә карыйбыз. Камера, мотор, алмашабыз. Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе һәм Яңа гасыр телерадиокомпаниясе Алмаш дип исемләнгән өр яңа сериал төшерүгә кереште. Без бүген Теләче районында һәм сезгә барысын да күрсәтәчәкбез. Былтыр Бер-бер хәл дигән күп сериялы фильм төшерелеп, тиз арада иң рейтинглы сериалга әверелгән иде инде. Быел да ТНВ каналы әлеге уңышны кабатларга ниятләнә. Камера, мотор. Алдагы ситком шәһәрдә сурәтләнсә, быел хәзерге заман татар авылы терле кешеләрне җәлеп итү үзәгенә әверелә. Алмаш сериалы туган җиргә, ватанга мәхәббәт турында сөйли. Кемгәдер ул хатирәләрдә генә калган, кемнеңдер әле дә үз авылына барып кайту мөмкинлеге бар, ә кемдер үз җирендә, үз йортында яшәү бәхетенә ия. Әсәргә яки фильмга нигезләнгән дип әйтә алмыйбыз, ул дөрестән дә традицион әйбер. Теге элеккегеләкләрен карасак инде «Принц и нищий» дигән әсәр искә төшә инде күпләргә, бала чактан ук таныш булган. Шуңа ул дөрестән дә ничектер алымы шундый аның. Ни өчен менә шушы алмашуга, шушы алмашка килдек? Кайсы вакытта үзеңне башка кеше урынына куеп, күзалларга кирәк, нәрсәгә дә булса төшенү өчен. Монда инде без төп герой аша нәкъ менә шул хәзерге замандагы заманча нык татар авылына тамашачыларның күпчелегенеңдер инде бәлкем күзен ачарга омтылабыз. Ничек аның яшәеше, анда инде мөмкинлекләр бар бүгенге көндә. Аның төп идеясы бик көчле. Менә без бит инде үзебезнең туган җирдән китәбез, төрле-төрле төбәкләргә, төрле-төрле шәһәрләргә, әмма безнең йөрәгебез һәрвакыт безнең туган җиребездә кала. И кайвакыт менә туган җиргә кайтырга кирәк, туган җиргә кайгыртырга кирәк, аны үстерергә кирәк һәм аны киләчәккә алып барырга кирәк. Менә безнең сериалның идеясы шул. Туган җиреңне берничек тә алыштырып булмый, йөрәгеңне берничек тә үзгәртеп булмый, кайтып эшләргә кирәк һәм кайтып аның да киләчәген күрергә кирәк. Проектны төшерү Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Ә татарча сериаллар төшерү инде матур традициягә әверелә. Сериаллар төшерү традициясе дигәндә, инде киләчәккә дә планнар зурдан. Фильм сценаристларының берсе Альберт Шакиров шунда ук тагын 3 проект тәкъдим итте. Әҗемдән Әҗәл, Кирмән һәм АЗС кебек сериалларның да синопсисы әзер икән инде. Халкыбызны телебезгә, туган телебезгә нинди мөмкин чаралар белән барыбер да якынайтырга, тартырга, аңа нинди дә булса бер сагыну, мәхәббәт уятырга кирәк бит инде. Менә ул шушы күп төрле чараларның берсе дип кабул итик инде безнең бу проектны да. Дәвам итәргә кирәк әлбәттә, чөнки гомер дәвам итә. Телерадиокомпания эшләп тора. Эфирга яңадан яңа проектлар, яңа продукцияләр чыгарга тиеш. Шуңа күрә шушы очракта әлбәттә телебезнең дә мәнфәгатен исәпкә алып без мондый проектларны дәвам итәргә тиеш. Тырышабыз, тырышырбыз дәвам итәргә. Әйткәнемчә, менә әле генә бит яңадан кулга бер пакет тоттырдылар, 3 синопсис белән. Менә аның шушы Әҗемнән Әҗәл дигәне белән шөгыльләнә башласы булыр инде. Исәпләп санап караганнан соң эзләрбез инде, кем безнең белән теләктәш булып безгә ярдәм күрсәтәчәк. Төп геройлар игезәкләр Әмир белән Сәмир, һәрберсенең үз максаты, үз серләре бар. Әмма килеп чыккан хәлләргә бәйле бер туганнарга урыннары белән алмашырга туры килә. Шул мизгелдән геройларның тормышы үзгәрә башлый. Төп рольләрне республикабызның төрле театрларының әйдәп баручы актерлары башкарачак. Нык татар авылы һәм заманча татар авылы авыл хуҗалыгы дигән вакытта иң беренче чиратта Казан арты төбәге, Казан арты районнары күз алдына килеп баса. Бигрәк тә шушы Теләче, Саба, Әтнә, Арча, Балтач кебек районнар. Шуңа авыл хуҗалыгы дигәндә Казан арты икәне билгеле иде. Аннан соң инде Казанга якынракмы, ерагракмы дигәнне уйлый башлагач, безгә барыбер дә натурада эшләгәч, табигатьтә эшләгәч, Казаннан ничә километр дигән ул кадәр принципиаль өлеш юк иде. Чөнки Казанны чыгу өчен генә дә бер сәгать вакыт кирәк, күп очракта. Аннан чыкканнан соңгы юллан ул кадәр мөһим түгел. Шуңа инде Казаннан чыкканбыз икән, шушы Теләче ягы бар. Монда музей өлешләре бар, без монда этнографияне күрсәтә алабыз. Хуҗасы ачык кеше монда торырга урынны шушында ук табып була. Бу безгә логистик ягыннан ничектер бик менә зур булмаган территориядә, шушындагы берничә авыл урынында, авыл эчендә шушы бөтен сюжетны башкарып чыгарга мөмкинлек бирә. Менә шулай компакт урнашуы безгә кирәкле урыннарның шушы Теләче ягын сайлауга бер этәргеч бирде инде. Аннан соң авыл хуҗалыгы дигәннән ат дисән ат бар монда, техника дисән техника бар. Ул яктан теге печән өсте эш вакыты дип тормыйлар. Кул астында трактор бар, кирәк икән, кирәк икән менә шушы туган авылдан мотоциклны биреп чыгаралар. Менә анысы да реквизит ягыннан да безнең өчен бик кулай булды. Теләүче яшәүчеләре дә әлеге сериалда үзләрен актер ролендә сынап караячак. Теләче районында әйтергә кирәк, беренче генә Кино, фильм төшерү түгел, бездә инде моңарчы да төшергәләделәр. Һәм җыелып сөйләшкәндә, менә бездә билге буласы билгеле булгач, бик җылы кабул иттеләр. Һәм инде кастингка тагын бик теләп катнаштылар. Бүгенгесе көндә кино төшерелә башлады. Аның кайсы бер эпизодында катнашучылар бар һәм теләк белдерүчеләребез дә бик күп. Безнең монда гади халкыбыз катнаша, хуҗалыкларда эшләүчеләр, төрле белгечләр, хуҗалык җитәкчеләре, гомумән, кино тирәсендә йөрүчеләр өчен бик тә кызыклы һәм миңа калса, темасы да бик кызык. Һәркем инде үзен кинода күрәсе килә. Шулай бит, туганнары, башкалары белән бик җылы кабул иттеләр. Алмаш сериалын күрсәтү ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета телеканалларында 2022 елның көзенә планлаштырылган. Менә Чулпан тапшыруның уртасы, нәкъ уртасы җитте, әйме? Әйе. Менә ул нәрсә була? Уртасы, үзәге, аркылысы, кульминациясе, төшке аш вакыты, ну, Руслан әйт инде. Менә Чулпан, кара, менә син география белән әз генә булса да дус, менә бик белмәсәң дә, укыдыңмы син әз генә булса? Ну, миңа бишле куйганнары бар иде инде. Бишле куйганнары бар инде. Иде, алайса, менә болай. Менә җир шарының менә уртасы нәрсә була? Так, искә төшерим әле. Ни, төш. Төш. Әйе, төш дип менә. Менә сызыклары бар бит әле, сызыклары нәрсә була? Картада сызыклар бар иде. Әйе. Менә болары меридиан. Меридиан, әйе, менә болары меридиан. Ә менә болары ничек була? Экватор. Экватор, афәрин, булды. Ниһаять, Чулпан. Руслан, син аңлата белмәгәнгә мин гаеплеме инде? Син аңлата белмәгәнгә. Ну, ярар, ярар. Менә экватор булды ди шуннан. Ул менә безнең тапшыруда географиягә бәйле нәрсә бар соң, әйт әле. Юк, менә уйлап кара, Чулпан. Менә география бәйле түгел. Менә бүген 16 июль, җәйнең нәкъ уртасы, экватор дип әйтсәк була. Бүгенге тапшыру җәй уртасы турында булырга тиеш, Чулпан. Син шулай дип әйтергә иде инде баштан ук. Ярар, хәзер кара. Әйдә менә хәзер сиңа мин аңлатам, ә син аңларга тиеш. Чулпан, юк, әйдә. Мин бу уеннан әлегә ардым, тәнәфес ясап алыйк. Әйдә, видеозма тукталып алыйк абышта. Татар кызлары гомер-гомергә чәчләрен ике толымга үреп йөргәннәр. Нәкъ менә бүгенге героинябыз да әлеге өлкәнең остазы. Сәлам, дуслар, эфирда Һөнәр сәхифәсе һәм бездә бүген кунакта Илүзә. Сәлам, Илүзә. Сәлам, Илзия. Илүзә Сәдриева, 23 яшь, чәч тараш. Әлеге юнәлеш белән мәктәп чорыннан ук кызыксына башлый. Хәзер исә ул инде профессиональ чәч тараш. Безгә кирәк булачак иң беренче чиратта лак, невидимкалар, шпилька, монсы лак, бу безгә чәчне катыру өчен кирәк була. Шулай ук керешләр, тараклар һәм инде әлбәттә чәч ясау өчен башка кирәк яраклар. Менә плойка һәм гафра. Яхшы. Димәк, менә безнең моделебез шулай ук әзер. Һәм без нишлибез хәзер? Чәчне ясый башлыйбыз. Әйдә, киттек. Чәчне тарадык. Хәзер безгә чәчне өлешләргә бүлергә кирәк. Ягъни безнең алгы өлешкә чәчләр кирәк, арткы өлешкә. Һәм менә күргәнегезчә, менә көзгегә карыйбыз. Һәм менә шушы колак турыннан бүләбез. Ягъни менә шушы урта тирә була ул. Булды монысы, бу ягы. Әйе, һәм шулай ук икенче якны да шушы ук юл белән дип әйтим. Хәзер без эшләргә тиеш булабыз гафра. Ягъни бу чәчне бераз тоту өчен, тамырын тоту өчен, чөнки без начос ясаганда гафра бик кирәк. Иттереп ясыйбыз. Әйдә, син дәвам итеп кара. Шулай тотасың. Чәчне бик күп алмыйбыз. Менә Илүзә, бераз сөйләп кит әле, гомумән, әлеге юнәлеш буенча ничек китергә булдың, менә ничек шөгыльләнә башладың? Мин бу юнәлеш белән мәктәптә укыган вакытта, ялгышмасам, 7 сыйныфлар иде ул. Шул вакытта кереп киттем. Мин әле ул вакытта чәч үрә белми идем. Ягъни гади чәч үрүен дә белми идем. Һәм шуннан соң минем классташ кыз миңа чәч үрергә өйрәтте. Күбрәк сеңлем дә ясый идем. Һәм тора-бара һәрвакыт кешене гел ясамас өчен миңа әти туган көнемә манекен бүләк итте. Ягъни чәч манекен, манекен башы. Һәм шуннан тора-бара белемне ныгытасым килде, укыйсым килде. Бер визажист, парикмахер инде ул, шунда язылдым. 5 көнлек курс иде ул. Бу инде минем өчен бик зур тәҗрибә булды. Шул 5 көн дәвамында төрле-төрле чәчләр ясарга өйрәнеп, менә бүгенгә кадәр дәвам итәм чәч ясауларны. Әлегә безгә бу өлеш кирәкми, бу безгә иң ахырдан чәчне матурлар өчен генә кирәк була. Без менә шушы алдан эшләп куйган өлешне алабыз. Безгә чәчне күпертергә кирәк. Ягъни, менә шул тип. Безгә бик каты объем бирергә кирәкми, чөнки күргәнебезчә чәч бик калын. Хәзер әйткәнемчә, әйдә менә моны тотасың. Әйе, тотасың. Илүзә, белгәнемчә, син бит әле укыйсың да. Менә уку белән әлеге эшчәнлекне алып бару авырмы? Авырмы дигәндә, алай авырлык та әйтмәс идем, чөнки, мәсәлән, безнең шимбә көне укулар юк. Ә менә шимбә, якшәмбе ул безнең туйларга бай көннәр, шулай бит инде. Һәм, мәсәлән, укудан кайткач, минем заказларым була икән, чәч ясарга чакыралар икән, мин рәхәтләндереп барам. Менә без ниһаять чәчнең төп өлешен эшләп бетердек, менә кырыйларны эләктереп. Хәзер без шушы калган чәчне үзебезнең фантазияләребезне кушып, шушында тутырабыз. Ягъни без менә шушында объем булачак безнең. Мәсәлән, бер ысулны күрсәтәм. Менә бер үзен алабыз, тарыйбыз һәм менә шушыны икегә аерабыз да. Без ниһаять чәчнең артын эшләп бетердек. Безнең һәм иң матур, иң мөһим, иң дулкынландыргыч вакыт, мизгел дип әйтәм, ул алгы өлеш. Менә Илүзә, синең киләчәккә гомумән нинди планнар? Бәлки син үзеңнең салоныңны ачарга җыенасыңдыр? Салоннар ачу дип минем андый хыялда гомумән планда юк. Мин бу чәч ясау минем бер хоббим гына. Мин аны, мәсәлән, буш вакытта. Моны буш вакытта гына эшләргә, шөгыльләнергә дип. Ә болай салоннар ачып, ул юнәлештә китүне мин андый юнәлештә үземне күрмим. Ләкин буш вакытта, әгәр дә мөмкинчелек була икән, нишләп ясамаска? Ниһаять, дуслар, безнең прическабыз әзер. Илүзә, мин сиңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүген менә мин үземне әлеге өлкәдә сынап карадым. Бүгенгә безнең шулар иде. Хуш-хуш! Менә тыңла. Әлеге сүз сыйфат. Фигыль. Юк инде. Менә кара, Руслан. Безнең әйләнә-тирәбездә нәрсә? Спорт мәйданчыгы. Юк инде, Руслан, гомум кирәк, гомум. Гомуми алганда, спорт мәйданчыгы, су буе, Казан, анда Татарстан, нәрсә гомумирәк? Дөрес уйламыйсың, дөрес уйламыйсың. Менә кара. Менә кара. Июнь, июль, август нинди ел фасылга керә? Җәй. Тик Чулпан. Ялгышмасам, җәй ул исем, сыйфат түгел. Ярар инде, менә кара. Җәй быел нинди килде? Нинди, нинди, әйдә, сана, сана инде, әйдә. Бик шәп килде менә шуны теге. Тагын нинди, тагын? Салкынча, шәп. Менә, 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 менә булды бит. Нәрсә булды? Шәп сүземени? Юк инде, салкын, салкын. Күрдеңме, ничек җиңел мин сиңа аңлаттым. Менә мин, афәрин миңа. Шулай шул. Менә сиңа бит иптәш алып баручың белән бик рәхәт, җайлы туры килде. Шундук отып ала бөтен әйберне. Минеке кебек түгел. Так, нәрсә дидең әле син, Руслан? Чулпан. Татарстан районнарыннан иң сәләтле яшьләр бүген биредә җыелганнар. Татарстан гына түгел инде. Хәзер яңадан тукта, башка регионнардан да бар шуңа күрә. Ничек, ничек дидең әле син анда? Кыскасы, барлык иҗат кешеләре бүген биредә һәм без монда нәрсә эшләгәнне хәзер сез үзегез күрерсез. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән Иҗат Биләр форум сменасы форум кысаларында инде 5 ел рәттән уздырыла. Ул быел да узган елдагы шикелле бию, музыка, театр юнәлешләре буенча лабораторияләр форматында уза. Быел Иҗат Биләр форумга 5 яшь һәм шушы 5 ел дәвамында сез әлеге проектта. Венера апа, сөйләгез әле, нәрсәләр үзгәрде беренче ел белән чагыштырганда? Беренчедән, беренче елдан чагыштырганда безнең катнашучыларның сыйфаты үсте. Бу инде әйтсәк, менә чагыштырганда бу елны бик чагылау балалар үсте һәм алар күбрәк ачыграк, яңа информациягә, яңа юнәлешләргә һәм инде теләкләре күбрәк катнашырга. Мастер-классларда менә урын юк. Без катнашучыларны кыскартсак та санын барыбер безгә җитми. Бу һәм бу безгә бер карасаң шатлык та, бер карасаң да бер тагын икенче елга уйлаттырган бер башваткыч. Һәм быел башка еллардан менә нәрсәсе белән аерылып тора, нинди яңалыклар бар катнашучылар өчен? Әйе, без һәр елны яңалыклар өстәргә телибез һәм быел инде балаларга карата яңалыклар булмаса, быелны безнең остазханасы барлыкка килде. Ул инде менә коллективларның җитәкчеләре өчен аерым программа. Аларга кызык булган темалар, алар инде үзенчәлекле бер аралашу мәйданчыгы булды һәм менә инде ул бөтен юнәлешләргә берләштерүче остахана. Иҗади лабораторияләрне республикабызның атказанган артистлары, танылган шәхесләр, бөтенрәсәй һәм халыкара конкурслар җиңүчеләре алып бара. Катнашучылар иҗади төркемнәргә берләшеп, остазлар белән коллаборацияләрдә яңа иҗади проектлар әзерли һәм смена ябылышында аларны тәкъдим итә. Мастер-класслар шәп микән, ничегрәк үтә икән? Әйдәгез әле сезнең белән бергәләп тикшереп карыйк. Әйдәгез, әйдә, әйдә, киттек, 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 соңга каласың. Әйтегез әле, бу сезнең монда көрәшме? Сез көрәшергә өйрәнәсезме? Юк, бу сценическое искусство. Безнең авылда болай көрәшмиләр. Монда хәтта гади тартма да перформансның бер өлешенә әверелергә мөмкин. Кызлар, әйтегез әле, сез мастер-класска килдегезме? Сез нигә мастер-класста түгел ул? Без мастер-класста. Бию хәзер мастер-классмы ул? Әйе. Сез бәлки монда тавыш белән идарә итәргә өйрәнәсездер? Ә хәзер иң музыкаль мастер-класска керәбез. Әйдәгез, киттек, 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 киттек. Бик шәп булды бу. Нәрсәләргә генә өйрәнмәдем бүген. Җырларга өйрәндем, тавыш белән эшләргә өйрәндем. Перформанста да катнаштым. Төрле бию хәрәкәтләрен дә күрсәттеләр. Көн бүген бик шәп булды. Ә хәзер беләсезме, дуслар, мин бик нык арыдым. Тәмам. Хөрмәтле тамашачылар, минем юк бар сүзләрем өчен мине зинһар гафу итегез. Чулпан турында барлык әйткән сүзләрем ул бары тик ялган һәм минем бик тупас шаяртуым гына. Зинһар гафу итегезне сорыйм. Чулпан ул дөрестән дә бик яхшы кеше. Ул менә дигән дус, һәрвакытта ярдәмгә килә, сине аңлый, көтеп тора, аңлый, мөлаем һәм бик тә чибәр, дуслар. Шуңа күрә Чулпан бик бик шәп кыз ул. Әйе. Әй, рәхмәт инде, Руслан. Дуслар, ә безнең тапшыруыбыз бүгенгә ахырына якынлашты. Әлеге җәйнең иң кызган чагы, шуңа күрә вакытыгызны бушка сарыф итмәгез һәм җәй белән сокланыгыз. Һәм һәр вакытта дусларыгызны хөрмәт итегез, дуслар. Шулай, шулай. Ә бүгенгә хуш-хуш. Нәрсә дисең? Чулпан шәп ди. Nice, nice.